Мына гырланып килдек, чөнки гырланырык та бит. Күкләргә гарәп хәрефләре белән туган тел сүзләре ингән. Елга яры буендагы агачка шүрәле менеп качкан. Дания Гайнетдинованың бу картинасы Тукай илендә дип атала. Ә менә ул балалары кар кызлары белән хушлаша, кәрҗин тоткан кызлар басу юлыннан атлый. Атлар урман янындагы күлдән су ичә. Дания ханым иҗаты нигездә табигать матурлыгы, авыл рәхәтлеге турында. Табигатьтә бик күзәтүчән. Табигатькә чыксам, андагы бүтән төсләрне үземә сеңдереп алам. Менә буш вакытта шуны киндергә буяулар аша иңдерәм инде. Дания Гайнетдинованың журналистлар берлегендә ачылган күргәзмәсенә рәсем сәнгатен сөючеләр һәм авторның хезмәттәшләре килде. Әлеге ханымның эшләре югары бәяләнә. Картиналары Түбән Новгород һәм Мәскәүдәге күргәзмәләрдә дә тәкъдим ителгән була. Менә шу коронавирусның теге кызыл зонасында, менә әгәр шу картиналарны халык шунда күрсә, мен калса алар терелеләр кебек. Дания Гайнетдинова Татарстанның язучылар һәм журналистлар берлеге әгъзасы. Унлап китап, күп кенә популяр җырлар авторы да. Озак еллар ул Татарстан радиосының балалар редакциясында эшли. Үзе дә балалар кебек самими һәм табигый. Киң кырлы талант киясе. Һәм безнең янда түзәп эшләргә, түземләргә җитү белән дә. Без анардан иренә алуыбыз белән дә. Без күп яктан бәхетле. Бүген Дания Гайнетдинованы 70 яшьлек юбилее уңаеннан һөнәри берлек алдындагы казанышлары өчен мактау билгесе белән дә бүләкләделәр. Аның күргәзмәсе 15 апрельгә кадәр эшләячәк. Лиана Бахтиева, Ленар Хуҗахметов, Яңа Гасыр каналы.